الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлык мактаулар һәм улуглаулар җирләрне һәм күкләрне юктан бар кылып, шушы җирләр һәм күкләр арасындагы барлык тереклекне юктан бар кылучы һәм дә шушы тереклекне юктан бар кылганнан соң шушы тереклекне сый һәм ниъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмд сәнәләребез булып, күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез шушы җирләр һәм күкләр арасындагы тереклекнең акыл ияләренә пәйгамбәр һәм рәхмәт буларак иңдерелмеш пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ирешсә иде һәм аның гаиләләренә һәм сахабаларына. Җәмәгать, бүген мин үземә һәм инде сезнең барыгызга игътибарыбызны җәлеп итәсем килә, безнең шәригатебездә булган мухасаба дигән төшенчәгә, ягъни нәрсә соң ул мухасаба дигәндә, ул үзеңә хисап кылу һәм бу темага инде әлбәттә вагызлар күп сөйләнгәндер, ләкин бүгенге көнне мин бу мәсьәләгә бер үзенчәлекле яктан карап китәсем килә. Чөнки ни өчен дигәндә, мухасаба дигән сүзне инде без сезнең белән ишеткәч, татар колагына хасаба сүзе таныш һәм чыннан да татар телендәге хисап дигән сүзгә якын аның мәгънәсе. Хисап нәрсә соң ул дигәндә, ул нәрсәнедер санау, нәрсәнедер исәпләү бит инде. Һәм чыннан да мухасаба ул турыдан-туры тәрҗемә иткәсәң, инвентаризация дигән сүзгә якын, ягъни ревизия ясау. Һәм шәригатьтә нәрсәгә ревизия ясау турында сүз барасың? Без нәрсәгә ревизия ясарга тиешбез? Без әлбәттә ревизия ясарга тиешбез үзебезнең гамәлләребезгә һәм гамәлләребезгә генә түгел, кеше ул уйлый, фикер йөртә, уйның урыны, фикернең урыны акылда, һәм нәрсәнедер ниятли, аның урыны калыптә, ниндидер гамәл кыла. Кайбер галимнәр әле кешенең сөйләшүне, шулай ук кайбер галимнәр сөйләшүне гамәл белән бер категориядә карый, ләкин кайбер галимнәр кешенең сөйләм сәләтен карыйлар инде аерым категориядә. Һәм без шушы гамәлләребезгә, буларның барысына да ничек хисап кылырга тиешбез соң? Без аларга ничек хисап кылабыз дигәндә, монда әлбәттә хисап кылу шушы гамәлләребезне шәригать дип атала торган фильтр аркылы үткәрү. Ягъни, мисал өчен, менә шушы мәчетнең шушы залында бер көнне түгәрәк өстәл булды, хәлал һәм харам хакында. Менә әгәр дә без шушы мухасабаны, ягъни хисап кылуны, шушы хәлал һәм харам ризыкка күчерсәк, ул вакытта инде без мухасаба ике төрле була: я кылынган гамәлгә, я әле кыласы гамәлгә. Әгәр дә ризык әле ашалмаган икән, без аны ашарга ниятлибез икән, мухасаба нәрсә ул? Бу ризык хәлал микән, харам микән? Шәригать аркылы күзлегеннән караганда хәлалме, хараммы? Әгәр дә без аның инде харамлыгын күрсәк, без аны читкә куябыз, ашамыйбыз. Хәләллеге билгеле булса, инде ризыкка кулланырга ярый. Әгәр дә инде гамәл инде кылынган икән, ләкин мухасаба күзлегеннән караганда хисап белән карадык, шәригать дип атала торган фильтр аркылы үткәрдек, фильтрующий элементта инде харам дигән чыкты. Шулай бит, харам булган икән. Ул вакытта нәрсә эшлибез инде? Ул вакытта әлбәттә тәүбә кылу. Тәүбә кылу шушы инде тормышта төрле очраклар була бит. Без мөселман дигәч тә бер качанда бер нинди гөнаһ кылмыйбыз дигән сүз түгел, һәм моңа әле без әйләнеп кайтырбыз бусына. Әгәр дә инде мисал өчен
кешенең сөйләшүенә кагылышлы икән, әгәр дә без мәсәлән ниндидер сүзне әйтергә телибез икән, әле әйтелмәгән сүз, ул вакытта инде карарга кирәк, бу сүз ул әйтергә ярыймы, ярамыймы? Ялганмы ул, ялган түгелме? Кайбер вакытта без сүзнең ялганмы, түгелме икәнен үзебез дә белмибез. Ни өчен белмибез? Чөнки чагыштыру өчен галимнәр әйтәләр, 100 ел элек кешенең баш мие аркылы бүгенгесе көн белән чагыштырганда 30 мәртәбә әзрәк информация бүлгән. Ягъни бүгенгесе көнне кешене каласак һәм 100 ел элек яшаган кешене карасак, бүгенгесе көнне кешенең баш мие аркылы 30 мәртәбә күбрәк информация үтә. Бу ни өчен шулай икәнен аңлыйбыз, чөнки бүген масса күләм мәгълүмат чаралары, гәзитләр, журналлар, радио, телевидение, интернет, телефон һәм башкалар кешенең баш мие аркылы 30 мәртәбә информация күбрәк үтә. Баш миендә фильтр бармы? Фильтровать итә торган. Бу сүзнең кайсысы дөрес түгел, кайсысы ялган, кайсысы кем уйлап тапкан, ниндидер үзенең максатына ирешү өчен. Әгәр дә менә бу фильтрны без үзебез булдырмасак, моңа фильтр куючы юк. Безгә тутыралар информацияны. Сыймаса, воронка куеп, теге шешәгә бит су кырыйга агып китмәсен өчен воронка куеп тутыралар. Менә шулай тутыра, шиләге белән тутыралар. Савыты бер генә литрлы банкы, информацияны шиләк белән тутыралар. Ташып ага, аны информацияны эшкәртеп тә битереп булмый. Әгәр дә кеше үзенә фильтр куймаса, шәригать дип атала торган, Аллаһның дине дип атала торган, ул вакытта җәмәгать без бу мәгълүматны эшкәртеп битерә алмыйбыз. Шуңа күрә әйтеләсе сүзне әйтер алдыннан аның дөрестлеген, түгеллеген анализларга кирәк. Әгәр дә инде сүз әйтелгән икән, монда инде эш биттеме? Юк, җәмәгать әйтелгән сүзне дәген мухасаба, ягъни анализлау тиешле, чөнки ул әйтелгән сүз дә Аллаһ каршында рөхсәт ителмәгән сүз булырга мөмкин. Мисал өчен, мәсәлән, әйтелгән сүз кешенең гайбәт булып ышкынырга мөмкин. Менә гайбәт ышкынган, сөйләшкәндә, кызып киткән дә сөйләшеп, ышкынган гайбәт. Гайбәт әйтелде икән инде, ул вакытта аның бар каффараты, ягъни кем хакында гайбәт әйтелгән, аннан гафу үтенү. Әгәр дә инде аннан гафу үтенү, син бит инде ул кешегә килеп әйтәсең, кардәшем, менә синең турында гайбәт сөйләгән идем, гафу ит инде дип. Әгәр дә ул кешегә гафу үтенгәндә, ул кеше белән низак чыгу куркынычы бар икән, низак чыгарга мөмкин. Син гафу үтенергә килдең, ул сиңа син каһәр суккан шулаймы ни әле дип, әйме конфликтка китте, андый куркыныч бар икән, ул вакытта ул кеше турында хәерле сүз сөйләү башка җирдә. Бу инде каффарат булып тора әйтелгән сүзгә. Һәм җәмәгать булсын ашыйсы ризыкта, булсын сөйли торган сүзләрдә, булсын баштагы уйларда, баштагы уенда ул бигрәк тә аңа җүгән кигертүе авыррак. Шулай бит. Ләкин мин тукталып китәсем килә бүген калыптагы булган калып ширләренә. Biz аны инде шәригатьтә күңел ширләре дә диләр, калып ширләре дә диләр, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның хадисен барыбызда берәбез бит инде, кешенең тәнендә бар бер ит кисәге, әгәр дә ул сәламәт булса, бөтен тән сәламәт, әгәр дә ул бузык булса, бөтен тән бузык, һәм ул ит кисәге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бит хакыйкатьтә ул калып диде, йөрәк, ягъни монда йөрәкне инде без теге кан куа торган орган буларак кына түгел, инде кешенең бөтен хисләре тупланган бер урын. Һәм безнең эшкә гыйбадәтебездәген, күңел гыйбадәтебез, ягъни иман, ихласлылык, дөрес ният, бөтенесе дә калыптә, ләкин калыптә булырга мөмкин гынаһта. Ничек тышкы гамәлдә гынаһ булырга мөмкин,
Шулай ук эшке гамәлдә дә гөнаһ булырга мөмкин. Нинди гөнаһ соң ул эшке гамәлдә? Ул тәкәбберлек булырга мөмкин, ул рия булырга мөмкин, ул саранлык, хакимияткә омтылу һәм төрле шуның кебек башка көнләшү, ягъни нәрсәгәдер көнләшү, ул бөтенесе инде калб ширләре һәм алар калбтә урнашырга мөмкин. Мин җәмәгать ни өчен бусына зур игътибар итәсем килә, чөнки бу минемчә калбтәге ширләр, алар бит шундый тыштагы гамәлне без аны күрәбез, аны анализлау җиңел. Ул булсын икән ризык, булсын икән әйткән сүз, калбтәге хисләрне аны беренчедән чит кеше аны күрми. Ләкин чит кеше аны күрми дибез, җәмәгать, без үзебезнең калбтәге бөтен ширләребезне үзебез күрәбезме соң? Менә шу сорауны бирик. Мисал өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям рия турында нәрсә диде? Рия. Кара таш өстендәге кара кырмыска диде. Кара таш өстендә кара кырмыска күренәме? Ул бит калбтә. Шуңа күрә без калбтәге бөтен нәрсәбезне, анда калбтә бөтен нәрсә бар икәнен без беләбез дип әйтә алабызмы? Ни өчен Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу үзен мунафиклар исемлегендә юк микән мин дип барып сорады. Ул үзенең калбына карап белә алмый иде, мин тик калбыма карадым, анда мин калбымда минем мунафиклык юк һәм тынычландым. Ни өчен алай эшләмәде ул? Барып сорады. Чөнки җәмәгать, без үзебезнең кеше шундый кызык, без шундый кызык кешеләрне әйтәм инде, теге кызык халык, без чит кешенең җитешсезлеген яхшы күрәбез. Менә күршеңнең нинди җитешсезлеге бар дисен, ул аның калбендә саранлык, аның фәлән төгән, без аны бик җиңел күрәбез. Менә үзебезнең калбыбызда, анда кара таш өстендә кара кырмыска бар микән? Анда мунафиклык бар микән? Яисә башка ширләр бар микән? Без аны җиңел генә күрәбезме? Яисә без сезнең белән тынычланабызмы? Безнең калбыбызда бер нинди калб шире дә юк. Бер нинди калб шире дә юк калбыбызда. Һәм җаныбыз тыныч. Бер нәрсә эшлисе юк. Калбны чистартасы юк. Яисә анда нәрсәдер бар, ләкин без аның турында белмибезме? Кайбер вакытта белсәк тә, менә мухасаба бит инде ул ни өчен кирәк? Шушы калбыбызның пишмагындагы плинтус астында качып яткан тараканны эзләп табу өчен кирәк. Үзебезгә хисап кылу. Без күршенең кайсы плинтусының кайсы астында, ясо дустның, кардәшнең, туганның, башка кешенең инде, әйме? Анда хатынның, яисә хатынның, иренең, балаларның һәм башка кешенең кайсы плинтус астында нинди таракан ятканын гадәтенчә без яхшы беләбез. Ләкин үзебезнекен без кайбер вакытта хәтта белсәк тә, biz ул тараканның барлыгын танырга куркабыз. Ни өчен куркабыз? Чөнки ул таракан бит үзебезнеке, ул күршенеке түгел, ул кардәшнеке түгел. Куркабыз без аны танырга. Ул бит үзеңнең җитешсезлегең, минем калбымда шундый җитешсезлек бар ди, мәсәлән. Әйтик, кемнеңдер калбында нинди җитешсезлек бар ди. Әйтик, ул саранлык. Саранлык бар ди. Һәм аны ул кешегә тануы җиңелме? Үзенә әйтергә. Монда бит үзеңә әйтергә кирәк. Әйе, минем калбымда саранлык шире бар дип үзеңә әйтергә кыюлык кирәк бит. Җәмәгать, менә ул
нәрсәне булган ширне танымый торып, аны дәвалап булмый. Син бит ул проблеманы танымагансың. Ничек син аны дәвалыйсың? Ул бит юк, диагноз бит юк. Диагноз булмаган ничек дәвалыйсың? Сине грипптан дәваларгамы, пневмонияданмы, башка ширдәнме, ОРВИданмы, нинди ширдән сине дәваларга? Диагноз бит юк, билгеле түгел. Ни өчен? Анализлар ясалмаган. Канның составы тикшерелмәгән, башка нәрсәләрнең анализы лабораторный условиядә ясалмаган. Мухасаба кылынмаган үз-үзеңә. Һәм кылынмагач, әлбәттә, шир билгесез, таракан плинтус астында симереп ята, аның бар икәнен дә белүче юк. Җәмәгать, әгәр дә инде таракан эзләп табылса, әйе, чыннан да минем калыбымда анда фәлән шир бар дип, мисал өчен булсын, шул саранлык бар дип таныганнан соң, аны тапканнан соң, таныганнан соң түгел, әле тапканнан соң, икенче стадия кузгала. Бусы минемчә тагында авыррак, кемгә ничектер, ләкин бусы авыррак, чөнки ул тараканны эзләп тапкач, аның күзенә тутырып карарга кирәк. Ул күршенең тараканның күзенә тутырып карау авыр түгел, ул бит күршенең тараканы, шулай бит. Без аны утыра алабыз, обсуждать итеп. Менә нинди симез ул таракан, менә аның мыеклары нинди озын, менә нинди җирәнгеч ул. Монда күршенеке түгел, монда үзебезнең таракан турында сүз бара. Һәм ул каршыбызда утыра, һәм аның күзенә тутырып карарга кирәк, һәм танырга кирәк. Чыннан да бу минем җитешсезлегем. Аны танымый торып, аның булганын танымый торып, бар икәнен танымый торып, без аны инде ул тараканны җиңү өстендә эшли алмыйбыз. Чөнки юк бит ул. Булмаган нәрсә белән көрәшеп булмый. Һәм җәмәгать инде аны ул җитешсезлекне бар икәнебезне калыбызда үз-үзебезгә таныгач, монда инде гадәтенчә бер яктан алып карага, аны бит инде таныдың икән, хәзер булдырмаска тырышырга кирәк. Әйме? Ул җитешсезлекне хәзер булдырмаска тырышырга кирәк. Ярар, ничек аны булдырмыйсың соң? Менә калыбыңда синең саранлык бар икән, хәзер булдырма инде син аны. Менә битер инде син аны. Менә ул юкка чыксын инде ул. Ничек юкка чыксын соң ул? Ул бит синең шәхес буларак, һәрбер кешенең шәхес буларак бар, аның яхшы яклары, яман яклары, үзенең җитешсезлекләре, үзенең яхшы яклары бар, шулай бит. Һәм ул бит синең бер шәхес буларак бер индивидуальностьның бер өлеше. Хәзер син аннан баш тарт инде. Ул миндә юк дип. Гадәтенчә җәмәгать ул әгәр дә кеше үзе аның белән көрәшә башлый икән, ул җитешсезлек белән, аны булдырмаска тырыша икән, гадәтенчә ул әйләнә кеше үзенә бу җитешсезлеге булмавын исбатлый башлый. Асылда бит без җәмәгать менә һидаят, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән һидаят сорыйбыз. Шулай бит? Аллаһтан һидаятны сорыйбыз бит. Һидаяткә күндерүче кем? Мә яһдихиллаһу фәлә мудилля лаһу ва мә юдиллил фәлә һадия лаһу. Аллаһ әгәр дә кемне булса, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һидаяткә күндерсә, аны адаштыручы булмас. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кемнедер адаштырса, аны һидаяткә күндерүче булмас дибез. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән башка һидаяткә күндерүче юк. Ярар, һидаят нәрсә соң ул? Аллаһның кушканын үтәү, тыйганнан тыелу. Әгәр дә Аллаһның кушканынан үтәү, тыйганнан тыелу икән, үзебезнең җитешсезлегебезне булдырмау мәсьәләсенә калганда, без бу мәсьәләне Аллаһ Тәгаләдән башка хәл итәбезмени? Аның Аллаһ Тәгаләнең катнашымында юк, безнең үзебезнең ихтияр көчебез шундый көчледер ки, без хәзер бу җитешсезлегебезне битерәбез. Җәмәгать ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дугасы. Ла хаула ул ниндидер бер мәсьәләнең шишелеше, разрешение.
Вәлә куввата, юктыр бер нинди куәт тә, илля мәгәр Аллаһтан башка. Без бу дуганы кылабыз. Ә менә бу очракта, бу проблеманы хәл иткәндә, ягъни үзебезнең җитешсезлегебезне таптык, хәзер аны бетерү өстендә эшләгәндә, без аны Аллаһ Тәгаләнең катнашыннан башка гына хәл итәргә тырышабызмы? Юк, җәмәгать. Без монда Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән дуга кылып сорыйбыз. Я Раббым Аллаһ, минем калбимдә шундый җитешсезлек бар. Һәм мин аны таныйм. Һәм мин шушы җитешсезлегемне үзем җиңә алмыйм. Хидаяткә үзебез күнә алабызмы Аллаһтан башка? Юк. Ә нишләп бу очракта без Аллаһтан башка җитешсезлегебезне төзәтергә телибез? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә проблеманы бирә ни өчен? Безне үзенә якынайту өчен. Һәм бездән кирәк нәрсә эшләргә? Безгә кирәк Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә инде шушы проблемабызны, безнең шушы калып ширин Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән башка шише алмавыбызны тану кирәк, җәмәгать. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә әйтте: "Ва'ламу анналлаһа яхулу байнал мар'a ва qalbihi". Белеп торыгыз диде. Аллаһ Тәгалә кеше белән аның калбы арасында, без бит әйттек, бу калб ширләре турында шулай бит. Калбы арасында диде Аллаһ Тәгалә киртә куйыр диде. Һәм менә ничек инде аның калбы белән кеше арасында киртә. Җәмәгать, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисен әйттек бит, инде әгәр дә калб сәламәт булса, барлыктан сәламәт, әгәр дә инде калб бузык булса, бу барлыктан бузык дип, менә Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтте, калб ул тән агъзаларының патшасы диде. Һәм ул тән агъзалары белән идарә итә диде. Ягъни безнең кылган гамәлләребез дә ул асылда калбтан килә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, калб белән кеше арасында пәрдә булдырам ди. Һәм әгәр дә без шушы аятның тәфсирен карасак, шушы аятның, ул тәфсирдә әйтелә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешенең калбы белән үзе арасында киртә булдырып, кешенең калбы белән идарә итә. Мукаллибул кулуб, ягъни кешенең калбы белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешенең калбы белән идарә итүче. Кешенең калбы белән Аллаһ Тәгалә идарә итә. Ә без үзебезнең калбыбыздагы булган шушы ширләрне Аллаһның катнашыннан башка гына төзәтергә телибезме? Аннан ярдәм сорамыйча гына дуга кылып? Юк инде, җәмәгать. Әгәр дә анда шир барлыкка килде икән, бу ширне булдырмау өчен инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән дуга кылып сорарга кирәк. Ягъни без инде калбыбызга инвентаризация үткәреп, ревизия үткәреп, опись ясап, опись имущества. Анда кайсы хәләл, кайсы мубах, кайсы харам икәнен тапкач, шушы харамнарын булдырмау өчен без аны калбыбыздан, җәмәгать, җиңел генә чүплеккә чыгарып ата алмыйбыз. Ул безнең индивидуальность, безнең бер өлешебез ул. Ләкин бит аны харам булгач калдырырга да ярамый. Аны бит төзәтергә кирәк. Төзәтү рәвешендә инде без Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән дуга кылып, ярдәм сорарга тиешбез. Чөнки бу калб ширләребез, җәмәгать, ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең ярдәменнән башка төзәтелми. Ягъни без Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән сорарга тиешбез. Ул безне үзебезнең җитешсезлекләребездән арындырсын, үзебезнең җитешсезлекләребездән чистартсын дип. Чөнки җәмәгать, менә бер хәзрәт әйткәнчә, 90нчы елларны без мөселманнар күп булсын дип тырышкан идек, мөселманнарның саны артсын дип. Бүгенгесе көнне инде мин әле әйтмим, мөселманнар безнең шул кадәр күп, инде тынычланырга кирәк дип. Юк, ләкин җәмәгать булган мөселманнарның инде сыйфаты ул тора нәрсәдән, никадәр һәрбер мөселман
никадәр һәрбер мөселман үзенең эшендәге булган шушы булсын ул калып ширләре, булсын гамәлендәге җитешсезлекләр, булсын ул сөйләшкән сүзләрендәге булган җитешсезлекләр, уйлаган фикерләре һәм башкалар безгә инде минемчә бүгенге көнне шушының өстендә эшләргә кирәк, һәрберебезгә аерым һәм инде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә насыйплардан әйләсә иде, гамәлләребезне, сөйләшкән сүзләребезне, уйлаган фикерләребезне һәм калып ширләребезне инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә чистартырга үзенең ярдәмен бирсә иде һәм шушы чиста калыпларыбыз белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең дине хак исламда булып, аның кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып, Аллаһның ризалыгына ирешергә насыйплардан әйләсә иде. Амин.